Аллаһны күңелләрендә йөртүче кешеләргә иминлек һәм тынычлык. Әйткәнемчә, Аллаһ ул религия бирмәгән, дин дигән сүз ул канун дигән сүз. Аллаһ үзенең кануннарын биргән, законын биргән һәм кешене ничек яшәргә икәнен өйрәткән. Ул кешенең кеше булуын таләп итә. Шул гына. Үзе ул ганиюн, бер нәрсәдә дә мохтаҗ түгел. Шуңа күрә теге Мәккәдәге купка 5 тапкыр табынулар, ай буе ачтырып корбан чалулар, гарәпчә киенеп йөрүләр, сакал үстерүләр, булар барысы дагы буш эшләр, исламга хәтле булган юлалар, гарәпләрнең юлалары һәм менә шул руханилар, алар китаплар язып, шариат, фикх китаплары, хадислар уйлап чыгарып һәм Коръәнгә тәфсир ясап, менә шул исламга хәтле булган юлаларны кертәләр, ялганны кертәләр Аллаһның диненә, законына һәм халыкны саташу юлына кертеп җибәрәләр. Инде менә 55-нче шигырьдә, 5-нче бүлектә Коръәндә Аллаһ әйтә: "Әгәр дә син Аллаһка мөрәҗәгать итсәң дә, ялгыз калда" ди, һәм аңа үзеңне менә ничектер түбәнсетеп, курку кебегрәк менә шулай итеп мөрәҗәгать ит дип әйтә. Шуны Иисус та әйтә, Иешуа Евангелиедә, Инҗилдә язылган: "Сез ди лицемерлар кебек булмагыз" ди, алар ди синагогаларда ди, урамнарда туктап Аллаһка мөрәҗәгать итәләр ди, кеше күрсен дип ди. Ә син ди өеңә кайт ди, ишекне бикләп куй ди, һәм күренми торган Аллаһка ди, ул ди күренми торган әйберне дә күрүче ди, мөрәҗәгать итте. Һәм ул ди менә шул күренми торганны да күрүче ди, сиңа күренә торган итеп сораганыңны бирәчәк ди. Һәм күп сүзле дә булмады, язычниклар кебек ди, алар ди теге күп сүз әйтеп Аллаһ ишетер дип уйлыйлар ди. Ә менә булай дип әйтте дә, теге отче-нашны сөйләп китә инде кыска гына Инҗилнең шигырьләре. Һәм анда чынлыкта ул отче-наш түгел, аны бозган инде руханилар, теге Господь наш, Аллаһыбыз безнең, синең исемеңә шөкер кылынсын, синең патшалыгың килсен һәм бу дөньяда да синең дөньяңдагы кебек синең патшалыгың булсын диелгән анда. Һәм Коръәннең менә беренче теге ачып җибәрүче бүлегедәге шундыйрак дуга формасында дуга кебегрәк итеп бирелгән, алар берсенә берсе ошаганнар. Коръәннең тәрҗемәләре бүгенге көндә бузылган руханилар белән, әйткәнемчә, минем сайтта azadgaynullin.ru сайтында руханиларның шул бузуларыннан чистартылган Коръәнне укый аласыз. Тик ул рус телендә.